İsenmisiz, sağmısız dostlar? Siz TMTV kanalında muzikal qoymaq topşırığın qaraysiz. Aldağı minutlarda hit paradının bu atnasına neticeler yasarız. Hem elbette bilim bayramında iske alırız. Sizin bilen min Nazlı Gülsün Nugatova, Boy Bulat. Biz başlayız. Гадәттә 1 сентябрьне балаларның авылда ял итеп килүләре белән күз алдына китерергә була. Тик бүген без Илдус Садыйков белән кабат авылга кайтып килербез. Илдусны музыкаль коймак хит парадындагы премьерасы белән котлыйбыз һәм клипын карыйбыз. Şunlar mı da işi güzel başlayken mi? Oo. Ya kimse bu? Ha, графитер. Сам здравствуйте. Ильдус, смотрите, в школе работаете? Да. Здравствуйте, в 210. А ты да. Сен орға қысыңадан қашан қайттың? Кеше. Беремін саған кеше орышың орайым. Сен оғы с***дан алайтын да орышың орайым. Пеге тезірек қойтамыз тезгіне. Көрсетеміз саған оғы кеше. Ненде іште? Не іште? Беремін саған іште орышың орайым. Үйде! Қоя кеттің бұяққа. Үйде орышың орайым. Отла! Көрсетілміз саған орға қойтмағаның орышың орайым. Oya idi, avluğa koyacağız dizgine avluğa. Bakın şu. Yürüyor şunda. Yükseltir misin avluğa koyacağını? Şey sen olursun oraya. Açtı, bar canımı yaktı, sağış bastı. Günlerimin yemi gitti, yıkılarımda kaçtı. Bar hislerim yaralarından taştı. Ayda mindi, avluma. Ayda mindi, aziz tugan yakılarıma. Avlın dışına kerettinlerin sataştıra. Şeşkesi deyman dur kızları sığındıra kayda mindi. Kayda mindi. Kayda mindi. Yıllar ötem belem avul qaytuğunu kütte. Min şit bulmam bir kaşanıda, soğan tübegimde. Suyu utu yaşı yüreğimde. Qayta mindi, avuluma. Qayta mindi, aziz tugan yakılarıma. Avulun dışına kerettinlerin sataştıra. Bulun şeşkesi deyman dur kızları sağındıra. Qayta mindi. Avulun dışına kerettinlerin sataştıra. Bulun şeşkesi deyman dur kızları sağındıra. Kayda mindi. Алло, Анна,
исәнме? Улым исәнме? Ничек хәлләрең? Рәхмәт әни, яхшы. Улым, авылга кайту турында уйламадыңмы әле? Анда сине авылдашлар, дуслар, туганнарың бөтенесе сагынып китәләр. Уйлыйм инде, әни. Мин дә сагындым. Мин дә. Кайтам инде авылыма, кайтам инде газиз туган якынларыма. Шунда эшләп шушы җирдә бәхетемне табармын. Авылымның тарихына яңа юллар язармын. Кайтам инде. Дуслар, хәзер сезнең экраннарда укуын 6 медальга бетергән кеше җырлаячак. Ул Рамил Хайретдинов. Һәм әлбәттә үзе генә түгел, тормыш иптәше Рамилә белән дуэт башкаралар. Быел әлеге гаиләнең җаваплы елы. Ни өчен? Чөнки улары Салават 1-нче сыйныфка укырга бара. Кызлары Әминә 4-нче сыйныфка күчә. Ул бик яхшы укучы һәм инде өй эшләрендә үзе эшләүче кыз булса, малайлары ничек булыр? Ну, миңа калса, алар әти-әнисеннән һәм апасыннан үрнәк алырлык ул булыр. Шулай дип ышанабыз.
Хит парадның келесі басқышы иясы Гүлнара Тимиржанова. Аның қызы Ойзифә бұйыл 2-ші сыйныфқа көшкен. Оқу елін әйбәт кенә башлап жібергәннәр алар. Үзем зор булсам да, қызым белән тагын мәктәпне бергә укырга 10 ел вакыт бар ди Гүлнара. Алайса біз сезгә икегезгә дә бишлеләр телибез һәм җырга күчәбез. Ничә еллар эзләп бары сине көттем, ничә еллар сине эзләдем. Нинди татлы синең бәгыркәем миңа, кияүгә чык дигән сүзләрең. Мин кияүгә чыгам, туй күрмәген киям, нинди матурмын мин күрегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә бүген килегез. Мин кияүгә чыгам, туй күрмәген киям, нинди матурмын мин күрегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә бүген килегез. Бар булган котлаулар бары безгә генә, бүген безгә барлык бүләкләр. Ахирәтләр, дуслар, зинһар көнләшмәгез, безгә генә бөтен теләкләр. Мин кияүгә чыгам, туй күрмәген киям, нинди матурмын мин күрегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә бүген килегез. Мин кияүгә чыгам, туй күрмәген киям, нинди матурмын мин күрегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә бүген килегез. Алтын балдакларга зинһар тап төшмәсен, юлларыбыз булсын гел бергә. Син минеке инде җаным мәңгелеккә, мин синеке инде гомергә. Мин кияүгә чыгам, туй күрмәген киям, нинди матурмын мин күрегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә бүген килегез. Мин кияүгә чыгам, туй күрмәген киям, нинди матурмын мин күрегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә бүген килегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә бүген килегез. Бәйрәм бездә бүген килегез. Әмнә чираттагы резидент Альбина Панаева 1 сентябрьне нидер яңа әйбернең башлангычы дип саный. Күңелле, борчулы мәшәкатьләр белән булган яңа тормыш кебек инде алайса. Альбина кечкенә чагында буш вакытында гел мәктәптә уздырырга тырышкан. Өстәвенә әле җыр мәктәбенә йөрергә дә өлгергән. Һәм бәлки нәкъ та шуңа да ул бүгенге көндә җыр укытучысы булып эшлидер. Иҗатын да онытмый, әле күптән түгел генә TMTV Production командасы белән бергә Бөркет җырына клип төшергән. Әйдәгез шул клипны бергәләп карыйк. Агымнарга булмый каршы барып,
Қолы да керек күшлі желкенлер. Бізді затып қала қолын изеп, яқты келешекке өткенлер. Бүркітлерде қияларға меніп, қанатларын сынап ұшалар. Қыш язмышы қайшақ кішілерде, ғұмыр жолын шулай узалар. Бәхіткенде юллар жеңіл түңгел, қанатларда талған шақлары бар. Ауыр шақта болсын пәріштәлер, енішеден бізді сақлаған. Бүркітлерде қияларға мініп, қанатларын сынап ұшалар. Қыш язмышы айшақ кішілерде, ғұмыр жолын шулай узалар. Нық тіләклер біздің қиялы тілек, сынатмасын тұрмыш көгінде. Биіклікке әр шақ көтерерге, мәхәббәт сүнбәсін үйректе. Бүркітлерде қияларға мініп, қанатларын сынап ұшалар. Қыш язмышы айшақ кішілерде, ғұмыр жолын шулай узалар. Үміт жоғалмасын көңілде. Жырлы ғайла Гүлназ һәм Илсур Шәрипжановлар балачақта 1 сентябрьні оқу башлана деп түгел, зур бәйрәм кебек қаршы алганнар. Әлбәттә инде бәйрәмчә, яңа кием, яңа сумкалар, яңа дәфтәрләр, карандаш, ручкалар белән мәктәпкә бару ничек инде күңелле булмасын беренче көнне. Киләсе елга аларның кызлары Асылбикә дә 1 сыйныфка укырга бара икән. Шәрипжановлар катлаулы, ләкин кызыклы мизгелләр көтә сезне. Безнең телевизор караучыларыбыз Гүлназ һәм Илсур Шәрипжановларның җырлаганнарын көтәдер. Димәк, рәхим итеп тыңлагыз һәм карагыз. Минем җаным икеләтә шатлана, сине күрсәм, сине кышсам. Минем җаным ерак юлга да
şanım. Birinchi sentyabr ул bilim bayrami gina tugul, shulay uq bitali kuzga oyoq atlagan kunda dostlar. Demek akırınlap jayga kiyimlerini yalga jiberemiz. Әйе, гардеробны алмаштырыр вакыт килеп җитте. Hem muzikal koyma hit paradında Ilşat Safin'ni da tыңлар minutlar kelip җитте. Ул bugün 5-нче позицияда. Меңа булышасызмы? Достар, bir ишетимәле кәйфләр! Менә шулай әйдәгез әле, куллар өскә. Бәйрәм булгач бәйрәм булсын бергәләп. Киттек. 1, 2, Менә шулай рәхәтләндереп. Şanlı şeyler ciddi dağın Yaktı yıldız gökelerde Şol yıldızlar arasından Ezdim seni kişlerde Şol yıldızlar arasından Topsam seni ekerde Üstü ballar iyiydim lakin Boyum gitmez kişilerde Hoş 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 yanıma Yıldızım, hoş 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 yanıma Konu koluma Sesimi dinleme göz nuru Köketege yaktı yıldızım Musibetsin kökelerden üstün Balkıp suyu ülleşir Sen bitmiş saylağın yıldız Seyli kayda sırlaşır Jayning жылы kişinidesin Bik yaktı balık kıysın Sizdesin mi kıyselerinin Sizge degen tatlısın Hoş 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 yanıma Konu koluma Sindimi neme göz nuru Köketege yaktı yıldızım Hoş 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 yanıma Менә шулай. Konu koluma Sizimi neme göz nuru Köketege yaktı yıldızım İşitme. Әйдә калсам бергәләп. Şanlı şeyler ciddi dağın Yaktı yıldız kökelerde Şol yıldızlar arasından Ezdim seni kişlerde Şol yıldızlar arasından Topsam seni ekerde Üzüp alır iyiydim lakin Boyum gitmez kişilerde Әйдә менә кадерсез. Konu koluma Sesimi neme göz nuru Köketege Ey, kulağı бергәләп. Hey! Hoş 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 yanıma Konu koluma Sesimi neme göz nuru Köketege yaktı yıldızım Köketege yaktı Hey! Зурракмо. Достар, быйыл Татар җыры фестивале традиция буенча Мәскәүдә, Уфада узачак. Һәм 17 декабрьдә Казанда искиткеч гала-концерт белән тәмамланачак. Сезне зур феерик шоу программы көтә. Фестивальнең алыштыргысыз алып баручылары Гөлназ Сафарова һәм Искәндәр Хәйруллин булачак.
Қонақ боларақ танылған Зүлфат Хаким, Салауат Фатхиддинов, Айдар Галимов, Әнвар Нурғалиев, Элвин Грей һәм башқа бик көп артистлар шақырылды. Сөз оңайынан Элвин Грей музыкал қойма хит парадында да қатнаша, һәм ул әлігі минутларда сіздің экрандарда. Қарайбыз. Бары тик популяр резидентлардан тұрушан музыкал қойма хит парадын алға таба дәвам етеміз. Назгүл, білесің, мұна 1 сентябрь ғына түгіл, келесі жырда болашаққа алып қайташақ. Нинди музыкал композиция турында сөз бара екенсің? Вадим Захаровның болашағым сәпиті жыры. Бәлки көпләр шулай сәпитке утырып, мәктәпкә барган вакытларын хәзер искә төшерер. Бергәләп қарап кетейік. Balashaq mizgilleri üstenginde dip etinin sepit alıp birgeni yılıtır kilip tıra maturide bigirek kim buldu iken ul günlü minnen de bekhitlirek dağın bir paytıp şınıladım öteririm şu sepitte balaşağım buyuladım elif dağını bir paydık kıngıravın şınıladım öteririm şu sepitte balaşağım buyuladım. Ömür uzgan maşinam yürüp tıra balaşağım sepite var bir sağındıra İstenelli o sepitim yürüp kilirge bula Lakin yollar yok şolinde balaşağım ağına elif dağını bir paydık kıngıravın şınıladım öteririm şu sepitte balaşağım buyuladım.
baytıp Kıngıravın şınılatıp Öter idim şu sepitte Balaşağım bıyılatıp Elif dağını bir paytıp Kıngıravın şınılatıp Öter idim şu sepitte Balaşağım bıyılatıp Öter idim şu sepitte Balaşağım bıyılatıp Balaşağım bıyılatıp Balaşağım bıyılatıp Менә җырчы Гүзәл Әхмәтованың гаиләсендә 1 сентябрь шып-шын бәйрәм. Чөнки аның әти-әнисе, апалары, һөнәрләре буенча укытучы икән. Ә Гүзәл иҗат юлын сайласа да, укытучылар көнендә, ягъни 5 октябрьдә аның кызы дөньяга килгән. Менә бит нинди бүләк, име? Җырчы белем бәйрәмендә өр-яңа киемнәр киеп, матур букетлар тотып, мәктәпкә барганын искә ала. Ә без аның җырын искә төшерик һәм бергәләшеп карыйк. Беләм син мине көтмисең кайтыр дип көтмисең тагын бер очрашу булыр дип уйламыйсың өмет итмисең ләкин мин тагын бер әйләнеп тагын бер Мин сиңа кайтырмын әйтелми Калган сүземне күзеңә Бер карап әйтермен ләкин мин Тагын бер әйләнеп тагын бер Мин сиңа кайтырмын әйтелми Калган сүземне күзеңә Бер карап әйтермен Бүген соң инде битебезгә Ниндидер нәтиҗә ясарга Үткәнне калдырып үткәндә Әйләндек бит хәзер ятларга Ләкин мин тагын бер әйләнеп тагын бер Мин сиңа кайтырмын әйтелми Калган сүземне күзеңә Бер карап әйтермен Әйтелми калган шул бер сүзем Тыңгылык бирми һич күңелгә Чыгамын юлга дип Талпынамын мин бүгенедә Ләкин мин тагын бер әйләнеп тагын бер Мин сиңа кайтырмын әйтелми Калган сүземне күзеңә Бер карап әйтермен Ләкин мин тагын бер әйләнеп тагын
Мин сиңа кайтырмын әйтелмей. Калган сүземне күзеңгә бер карап әйтермен әйтелмей. Калган сүземне күзеңгә бер карап әйтермен. Дуслар, біздің социаль шелтерлер тәулігіне 24 сағат бойы эшлейді. Һәм һәр дайын яңарып тора. Язылыгыз һәм күзәтеп барыгыз. Бу атна җиңүчесен игълан иткәнче, Хит парадта катнашкан 9 резидентны бергәләшеп искә алыйк. Авылын төшімә керіп түннәрін саташтыра. Бұлын шәшкәсідей матур қызылары сағындыра. Сүзлерге бәйләнмәйне, аш бәғірге әйләнмәйне. Сижіле исә әр яқтан, мин бит сине үліп яралам. Мин кияүгә чыгам, туй күрмәген киям, нинди матурмын мин күрегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә бүген килегез. Мин кияүгә чыгам, туй күрмәген киям, нинди матурмын мин күрегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә бүген килегез. Бүркетләрдә кыяларга менеп, канатларын сынап очалар. Кыш язмышы кайчак кешеләрдә, гомер юлын шулай узалар. Яныңа барам үземә алам, күзләрең алдамый бер нигә карамый. Яныңа барам үземә алам, күзләрең алдамый бер нигә карамый. Boş sözlü yanıma, onu kolama. Sesinin ene göz nuru, kökürdəgi yakıtı yıldızı. Dağın bir paydır, kıngıravın şınılatır. Öteririm şu sepitte, balaşağım bıyılatıp. Ләкин мин тагын бер әйләнеп, тагын бер мин сиңа кайтырмын әйтелмей. Калган сүземне күзеңә бер карап әйтермен. Менә шулай 1 сентябрь білім бәйрәме мәктәп турында сөйли торгач, музыкаль кайма хит парадының беренче баскычына да менеп җиткәнбез. Димәк, әлеге мизгелдә бу атна җиңүчесен билгелибез. Ул Алия Мөбәрәкова. Аны котлыйбыз һәм алга таба да зур адымнар белән баруын теләп калабыз. Мин ясыймын адымнар, хыялларым шынга аша. Канатланып мин ашкынам, хыял юлынан мин барам. Мин курыкмыйм
yalğışlar yasarığa Üsküşüme min ışanam Minga tümdür adımlar Aldakta soruyorlar Minga tümdür adımlar Adımlar Min bugün bir bəxtli Ey min bir bəxtli Aldakta olmuşlar adımlar Barır yolum aşık görəm Yaktı otlar hem alkışlar Barda kütemini min biləm Min korkmayım yalğışlar yasarığa Üsküşüme min ışanam Min yasımdır adımlar Aldakta soruyorlar Min yasımdır adımlar adımlar Min bugün bir bəxtli Ey min bir bəxtli Aldakta olmuşlar Olmuşlar Min yasımdır adımlar Aldakta soruyorlar Min yasımdır adımlar adımlar Min bugün bir bəxtli Ey min bir bəxtli Aldakta olmuşlar Korkmayım yalğışlar yasarga Üz güçüme min bugün ışanam Köpten kütken zor hıyalım Şınğa aşa bugün Yok Birni eytmegiz Birni deşmegiz mina Min bugün yasayım zor adımlar Min bugün alğa baram Min bugün birniden de korkmayım Min üz güçüme bugün ışanam Min yasımdır adımlar Aldakta soruyorlar Min yasımdır adımlar Adımlar Min bugün bir bəxtli Ey min bir bəxtli Aldakta olmuşlar Olmuşlar Dostlar, muzikal qoymoq topshirig'i oxirina yaqinlashdi. O'quvchi balalarga, o'qituvchilarga ham aytganlarga zo'r tuzumlik, tirishlik ham o'ngishlar tilab qolamiz. Sizning bilan sog'lashamiz. Topshiriqning olib boruvchilari men Baybulat, men Nozligul ham biz sizga eson-imin tirig'iz deb tilaymiz. Oldagi uchrashuvlarga qadar. Sog' bo'ling'iz.